Бүген безнең гаиләбездә олы бәйрәм дип башлана алдагы кытлау сәламе. Газиз әниебез, яраткан хатыным Талипова Фәгимә Сәмәт кызы олы юбилейын каршылый. Аңа 60 яшь тула. Ихластан якын кешебезне яраткан тормыш иптәше Әдһәм Ибраһимович, кызлары Динара, Регина, оныклары Булат, Артур, Эльза татлы теләкләргә күмәсебез килә. Югары Терешка авылында яшәп килүче, гади эшчеләр, әбиебез Шаһидә, бабабыз Сәмәт Фәхретдиновлар гаиләсендә 4 бала арасында өченчесе булып, якты дөньяга аваз сала. Бүгенге көнгә кадәр ул бәхетлеләр рәтендә. Чөнки аны яраткан, хөрмәт иткән апа-абысы һәм сеңлесе дә якты дөньяда тату аралашып яшиләр. Сөеклебез мәктәпне тәмамлап, Кузнецк шәһәренең аяк кием тегү фабрикасында хезмәт юлын башлап җибәрә. 5 елдан соң күрше авыл егете Әдһәм Ибраһим улы Талипов белән очрашып, матур гаиләләрен кырып җибәрәләр. Барлык гомере диярлек Урта Терешка авылында уза. Хезмәт юлы аның балалар бакчасында тәрбияче ярдәмчесе, аннары мәктәптә дә узды. Әткәй белән гел бергә булып, авыр тормыш сукмагы буйлап атлап, менә инде 36 ел алар кулга-кул тотышып яшәп киләләр. Тату гаиләдә 2 балаларын якты дөньяга китереп, безне укытып, олы тормыш юлына бастырдылар. Хәзер бәхетле тормышта оныкларының исән-сау үсүләренә шатланып яшиләр. Татар хатын кызы уңган да, акыллы да, сабыр да, тырыш та булырга тиеш. Әниебез нәкъ шундый кеше. Ул уңган, аш-су остасы, алтын куллы, киң күңелле, ачык йөзле хуҗабикә. Кунакчыллыгы да таң калдырырлык. Кергән кешене ул чәй эчермичә җибәрми. Бакчасында хуш алырлык матур-матур чәчәкләр, тәмле яшелчәләр үстерә. Минем яраткан хатыныма мәхәббәт турында гомере буе сөйләп торырга мөмкин. Чөнки ул иң саф, иң изге хисләрне татырга лаек кеше. Аны очраткан көннәрем һаман да хәтердә. Ул шул кадәр күбәләктәй матур очып, җиңел шәйри иде. Аның йөрешенә, көлешенә, тавышына гашык булып, нәкъ шул кеше минем балаларымның әнисе булырга тиеш дигән фикергә килдем. Сөекле хатыным, һәр булдыклы ир-ат артында акыллы хатын кыстыра диләр. Минем уңышларым артында да син, иң тәүфиклы, иң акыллы, яраткан шәшкәм торасың. Мин беләм, күп үрләремне синсез яулый алмаган булыр идем. Гомере буе миңа тугрылыклы булып, түзеп, сабырлык күрсәтеп яшәгәнең өчен зур рәхмәт. Мин сине бик яратам, җаным. Хәтерлим яшь чагымны, шашып яраткан мәлне. Бүген дә шул ук хисләрем чорнап ала күңелне. Хөрмәтем генә артты ул кушылып мәхәббәткә. Әле ярый син хатыным туган минем бәхеткә. Котлы булсын юбилеең, бергә яшик алда да. Сырык тигез гомерләрен, күп бит диләр Аллада. Хатынымның туган көне, сөеп, кышып аламын. Артларыннан киткән чакта гел күзәтеп каламын. Озак еллар яшәсәк тә, һаман яратам үзен. Бары уңай сыйфатларын күрә күңелем, күзем. Газиз шәшкәм, гомереңнең син иң олы бүләге. Тузмасын ул мәхәббәтнең яшьли кигән күлмәге. Котлы булсын юбилеең, бездән теләк кабул ит. Минем белән икәү бергә 100 яшеңә кадәр җит. Кадерле әнкәебез, әткәебезнең теләкләренә кушылып, сиңа баш иеп беренчедән рәхмәт әйтәбез. Безне кеше итеп тәрбияләдең. Бүген дә гел ярдәм итеп яшисең. Җир шарында иң олы йөрәкле әни, бары тик ул гына бирә алган олы җанлы әбекәй син безнең. Бүген юбилеең белән котлап, иң мөһиме саулык телисебез килә. Чөнки син исән булсаң, безгә туган өебезгә кайтып, янәдән сине күреп, балалар итеп үзебезне сизергә мөмкинлегебез булыр. Икенче теләгебез күңел күтәренкелеге. Картаям дип уйлый күрмә. Сиңа картлык елларына кадәр ерак әле. Көзгегә кара. Син бит безнең өчен һаман да яшь, һаман да матур. Гаиләң тулы, балаларың тәртипле, оныкларың шат, шаян һәм исән. Тагын ни кирәк инде бу җирдә? Шатлыкларың күп булсын. Гаиләләребезне кайгы хәсрәт читләтеп узсын. Газиз әнкәебез каршы ала бүген матур туган көннәрен. Санап бетереп буламысың икән аның узган йокысыз төннәрен. Әткәебез белән безнең хакта уйлап гомерләрен кичерде. Матур тәрбиясен биреп безгә чын кешеләр итеп үстерде. Әнкәебез, гомереңнең хәзер җитте иң матур чаклары. Калды инде артта югалтулар, тормышыңның кайгы зарлары. Алда безгә карап, гел шатланып, яшә газизыбыз 100гәчә. Без дә синең кадерләрең белеп яшәрбез хәлдән килгәнчә. Яратабыз сине олы сөю, ихлас хөрмәт тулы йөрәктән.
Алда яңгыраячак җырларыбыз булсын сиңа олы бүләктән. Хөрмәтле Фәгимә Сәмиятовна, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Uçraşabız birge biksire Hallerin işik deyip sırağanşı bir